Cırlap şişmeleri cırlap yiyen güler yılap ızdatan yiyen güler yılap ızdatan onlar cırlap şişmeleri cırlap yiyen güler yılap onlar cırlap şişmeleri cırlap yiyen güler yılap Şuşı yoktan şuşı topraktan biz şitte yürse şuna güredir şişme şılap yiyen güler yılap donlar jırlap işte güredir donlar jırlap işte güredir şişme şılap yiyen güler yılap donlar jırlap işte Şuşı yoktan şuşı topraktan biz şuşı jirge deşi koydurlar Yollar jırlap şişmeleri jırlap yiyen güler yılap şahıra yiyen güler yılap şahıra Yollar jırlap şişmeleri jırlap yiyen güler yılap şahıra Yollar jırlap şişmeleri jırlap yiyen güler zırlap Yana kitap dünya kuzu. Beyren ötken günlerde uzundan uzu dua şır. Gülek elbetlilerge. Elbette bile tugel. Var kalıpka gülek. Yaxşı yoldaşlığım üçün şır. Her kimde kirek. Şırın üç aktörü bulan. Tudurmuşken şırlarını. Söz yazmışken. Köy yazmışken. Hem şırlamışken şırlarını. Onların bizde buluğu elbette zor mertebe. Hem biz bugün onlar bilen görüşürüz sahnede.
безнең өчен җырлый Ришат Габдрахманов. Әй, ирекле, ирекле. Сәхнәдә яшь җырчыбыз Лилия Гыйздәтуллина. Ә ул башкарачак җырның исеме Ай яктылары микән. Yine
Ришат Габдрахманов. Эй, ирекле, ирекле. Сәхнәдә яшь җырчыбыз Лилия Гыйздәтуллина. Ә ул башкарачак җырның исеме Ай яктылары микән. Ай яктылары микән
Жырлый Әлфия Яруллина. Tomshi jiri. Rais Nagimov Klara Bulatova şiiri. Thank you.
Альфия Ярулина. Раис Наримов. Раис Наримов сахнеге. Раис Наримов келері яңғаны қамдырысына. Әдек зауқышылығына. Мәне шүшіктеке авторына оқышылығыз. Һәм әлбәтті. Үшінші авторны да сәхнәгә шақырабыз, қадірлі. Танылған шағирабыз, китабымыздың авторы Клара Булатова. Рахим етіңіз, Клара ханым сәхнәгә. Сіздің алқышлар Клара ханым сәхнәгә мініп жеткенше яңғырарлар. Деп үмітләнеміз біз. Қадірлі достар, кей тудырушы яқты жандарының тағын бірсін сәхнәгә шақырабыз. Яратқан жыршығыз композитор Роберт Андреев. Uzun
Kızara indi mileşler. Hazır anın jürlərin başqa jürçülər başqara. Səhnədə Rəzinə Əhmədova, su boyunda qıyaq ulən.
Роберт Андреев Клара Булатова шигыры «Дөмей буе». Жырлый Валентина Исламова. Қуандыра да, ойландыра тұрған бір көрініш. Залда да, сәхнеде де мәғариф дүниясы вәкиллері. Хөрмәтле қонақларыбыз, сіз бүгінгі кешенің шыннан да ең хөрмәтле қонақлары. Чөнки Клара апабыз күзі де оқытушы бит ул. Шулай булгач мөгаен бәйрәм сәхнәсенә хөрмәтле мәғариф илчеләре сезне чакырырга вакыт җиткәндер. Әзал сезне алкышлап каршы ала. Мәгариф идарәсе башлыгы урынбасары Нуриева Рәзинә Әүхәт кызына. Рәхим итегез Рәзинә Әүхәтне. Сіз дә минем қойда тұрыңыз. Хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле монда җыелган барлык кунаклар, без монда җыелдык Клара апа сезнең өчен. Сезнең җырларыгызга сукланган, сезнең иҗатыгызга баш игән һәм сезнең иҗатыгызны яраткан бөтен зал тутырып килдек. Әгәр дә мәгариф хезмәткәрләре монда чакырса, сыярбыз микән? Сыярбызмы? Юк. Нур Гарифович, сіз де мәгариф дөньясына керәсез дип кабул итәм инде мин. Һәм Клара апаның иҗат дуслары,
Рейс Нәғимов, Роберт Андреев, Робес Зарипов, Разим Валиуллин. Һәм бик күп аның жырларына ижад еткән үзләренең матур көйләрен хөрмәтле композиторларыбыз, сезне дә бик яратып килдек без. Һәм шуларны башкаручы, шулай ук җырчыларыбыз сезне дә бик яратабыз. Фәридә әгәсенә әйтеп китте. 3 кешедән җыр туа. Һәм бу 3 кеше иҗаты безне куандырып яши. Безгә дәрт бирә. Әгәр дә без яратмасак, без тыңламасак, җырда үләр иде. Шуңа күрә без дә монда талантлы кешеләр исәбенә керәбез. Яхшы тыңлый белүче һәм яратучы, талантлы яратучы кешеләр. Клара апа, сезгә бетмәс төкәнмәс матур җырлар телибез. Сезнең сәламәт булуыгызны телибез. Сезнең безнең арада калуыгызны, һәр вакыт безнең янда булуыгызны, картаймауыгызны телибез. Безнең теләкләребез зур. Теләкләребез күп. Һәм монда сөйли башласа, без бит инде 45 минут сөйлибез. Шушының белән туктаргадыр. Чөнки без җыр тыңларга киттек. Сезнең җырларыгызны, Клара апа. Һәр вакыт чәчәкләр арасында, һәр вакыт балалар арасында без сезне көтәбез. Бәхетле булыгыз, сәламәт булыгыз, талантыгыз һәм язу шишмәгез ургылып аксын. Барысына да бик зур рәхмәт һәм әлбәттә залның алкышлары. Клара апаның китапларын без мәктәпләргә бүләк итәбез. Беренче китабын җылы килеш Фәридә Варисовага бүләк иттек. Кадерле дуслар, сәхнәдә Татар гимназиясының Ләйсән вокаль ансамбле, Клара Булатова шигыре, Римма Сагдиева көе беренчеләр җыры яңгырый. Рәхмәт итегез, балалар.
жырының күй авторы Римма Сардиева гимназиямыздың музыка оқытушысы. Рахмет сізге. Клара апаның шиырларына, өзінен-өзі күй сұрап тұрушы шиырларына, хатын-қыз композиторларымызда битараф түгіл. Әлмәтнің 50 еллығына бағышлап шығашар китапта аның Сара ханым Садыкова күйіне yazылған жырыда болырға тиеш. Бүгінгі жиынтықта ол мақсус шушы яқта туған жырларны туплады. Қазір сіз Фәния Исмағилова башқаруында Қыл Шариф яқлары жырын тыңдарсыз. Рахмет. Hürmetli tamaşaçılar, indi hazır sizin huzurunuzga biz sahne veteranı Gülmenur apa Abu Bakirova'na çağırırız. Rahim ediniz. Ruhsat etseniz, men o'zimning jadlisi jirim turunda ezgina anlatib ketasim keladi. Bugungi jir kuz indi deb ataladi. Men jadlay turgan jirimda. Ul Klaraning mana bu so'nggi jiyintig'ina kirmagan. Chunki ul onun birinchi ijod etgan jirlarining birisi deb aytasim keladi. Men shundan shulay Klara. Biz Klara bilan bek uzoq umrlar birga bir kollektiv tashladik bit endi.
Ул безгә япь-яшь кенә килгән иде. Вот шул вакытта безнең коллективның бик көчле яшь вакыты иде, бик яхшы музыкантлар бар иде. Шунда Тайсуган җегете, Элиза апаның улы Вали Илдар дигән җегет эшли иде бездә. Ул бик сәләтле егет иде, менә шушы Клараның сүзләренә ул музыка язды. Менә мин хәзер шуны сезгә җырлап күрсәтәм. Ул җыентыкка кермәсә дә, халык арасында таралды, аны шактый җырлыйлар. Шарипов кие төштә күрдем. Җырлый Флора Хамидуллина.
Hürmetli dostlar, Калара Булатова әсәрләрендә районыбызның авылларына искиткеч олы урын бирелгән. Исемнәре тарихка кирип калырлык итеп тасвирлый ул аларны. Һәм менә бүгенге без тәкъдир итә торган китапта да авылларыбызга багышланган җырлар шактый. Аларның берничәсен без инде бүген тыңлыйбыз, ә хәзер бәйрәмебезнең нәкъ шушы мизгелендә җир хуҗаларын, шагыйрәне иҗатка илһамландыручы якташларны сәхнәгә чакырабыз. Авыллардан килгән вәкилләр сәхнәгә рәхим итегез. Алар шулай тулы тынлыкта күтәрелерләр микәнни? Куймадыр инде. Кайсыгызга бирәбез микрофонны? Рәхим итегез. Разил әфәнде. Рәхмәт. Зурлап якынтып чакырганыгыз өчен. Мин әдәбият театрынан сезне Кулшариф җирле үтидар советы вәкиле булам инде. Кулшарифтә үскән малай булам. Менә бу әле Калара ханым Булай, bizga kelganda muğayyin менә бу şiir яза башлауларда безнең авылдан башлады дип уйлыйм. Менә безнең китаплар күз алдыгызда. Анда Кулшариф, Гүмәй буйлары, Әшрәф Галимҗаннары, шунбайлар искә алмаган юллар юктыр дип уйлыйм. Разил да бар икән әле. Нәрсә дип әйтергә кирәк? Менә бу İkinci kız günü, ikinci yıla bitinde, ikinci yılada sine, şulay yok buna dağı bir bik motor kitabı, Kara Hanım Dünya Kurdu, onun da şu meşhur şairlerin hizmet etmiş edip salayım demin. Kılay Teala dağı da motor şiirler, dağı da motor şiirler, yazarlayasın sizge, şundi zor selametlik yazsın, olu kişilerge bitinde selametlik gerek bizge, yani mesela selametlikini kanırlar. Anlarsın, mine bu Dümey bugün siz bir küp tınladığınız inde reklamı sayın bizden şeyleri oturganda, şu Dümey bugün zırgılar indi. Ülkünde bir Rafael İlyasov para bitinde передачаны şu irten gece vaktinde başkında bir hat kelgen. Нишләп безнең инешебез дә зур бит. Нигәли ул Дümey безнең инештән дә зур икән дип язган бу кеше аптырап инде. Күн сайын Dümey җырлаган инде. Аннан шул Dümeyне мин әйтмис калган юк инде. Думайларга тиңләп язган өчен тагы бик зур рәхмәт сезгә. Şundan da Dümey'de şişme var. Bir zor olmasa da biz indi ben şimdi bizim Dümey'imizni zorlagaç şuşa şişmenin ismin Kılar Bulatov şişmesi deyip koşarga oyladık. Administrasiya halk yolladık. Hem birgelep o şişmeni motorlap hem Metalı şişme aşık kişisi de bulsun yıllar tarafından şunu görüyoruz. Razil Efendi'nin inişi de bir tane şarkı Dümey. No, bizning Klarapa'nın şiirlerine kirgen tağlar, biz tağlar arasında ul tarlav, ul yalpışak, onlar kıska tarafına, lakin Keşir'nin uzun uramların, Хораңғы түннәре birinci tapkır
безгә укырга килгән яшь укучыга бик зур булган инде ул. Шуңа күрә сагынып, студент елларын сагынып туган җырны без әле Гөлнур ападан яңа гына ишеттек. Клара апа, чын күңелдән менә бу уңышларыгызга без сөенәбез. Киләчәктә дә сиңа иҗат уңышлары телибез. Һәм безне онытып бетермәссең, без әле тагын бу китаплар белән очрашырбыз. Озын гомер, иҗади уңышлар, семья бәхете сиңа, Клара апа. Укучысына бирәм. Хәерле кич. Мин авылдашларны чакыргач, безнең кешедә укыгач, Клара апага 2 ел татар теле һәм әдәбиятын укырга туры килгәч, кушылып чыктым. Мин үземнең исемнән һәм үзебезнең классташлар исеменнән сезгә бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Нишләп дигәндә, безне укытып, тәрбияләп тә һәм шул вакытта шигырьдә иҗаттарга, аларга вакытта ташлыкта кирәк. Һәм хәзерге вакытта да Клара апаны без еш кына Гүш телекомпаниясының тапшырылу программасында күрәбез. Ул җәмгыять эшләрендә бик аеруча катнаша. Аларга киләчәктә сәламәтлек, гаилә иминлеге һәм иҗади юлларында тагын да зур уңышлар телибез. Бик зур рәхмәт. Hürmetli tamaşaçılar, bunda şıgır şasan her bir kişi üzünçe maqtandı indi. Клара апа bizga yaş bo'lib keldi, Клара апа bizda o'qita boshladi deyip. Lekin biz nedir halkı basına qaraganda naqroq g'ururlana olamiz. Chunki Клара апаның ijod yo'li bek ko'p avullarda belangan bo'lsa da, bek ko'p kishilar bilan aralashgan bo'lsa da, u bet o'zining turmush ehtiyojini nedirdan so'ylab olgan. O bizning nedir kilidi. Biz onun bilan şadlanabız, gururlanabız. Hem bugünkü günde, bugünkü kişide, beyram kişisinde Клара апасını şın ko'ngildan bütün nedir avul halkı isminden kutlayız. Sizge icadi uğuşlar tileybiz. Sizning ijod şişmeniz sayıkmasın. Nedir halkın tuyundırıp duratan Uraz Bey şişmesi, Niyaz Molla şişmesi, nedir şişmeleri sizge dağında ilham berip dursun. Менә бүгенге тәкъдим ителә торган китапта Нәдиргә багышланган җырлар булу белән без сезгә бик зур рәхмәтлебез, Клара апа. Узак яшәгез, бергә булыйк, бәхетле булыгыз. Рәхмәт. Авылдашларыбыз, якташларыбыз белән бергә булганда, яңа җырлар әлбәттә туар әле. Бүген яңгырасы җырларның барысын да ишеттереп бетереп булмый. Атпактагына козлары белән, татлы инешләре белән, кәшер нәдир яклары тарихка кирип кала икән, мин чынлап та гомер буе зарланып килгән иремә дә бүген рәхмәтлемен. Минем аңа әле ил алдында рәхмәт әйткәнем юк иде. Ул нәдир егете булмаса, бүгенге көндә мин сезнең алда belki şuşu çırlar bilen durmazsa idim. O benim ardımdan bir izah girmedi, hatta şiir yazıp girmedi, şiir demedi, tuttu da bana ilendi. Tuttu da beni Nedir'e alıp kayıttı. Bana her vakit edip gelen edisi, Nedir sazlığına batırdım, şaire öldü, ucalike var kurtulmadı deyip. Evet, şaire onun bilen yaşık. O icatka ilham verip dağıtan kişi bulmasa, icadımını anlamasa, zorlamasa, bugünkü beylerini uyuşturuda da şım kuyuldan katlaşmasa, belki bu minutları min kişirmeseyim. Rahmetli ben Nedirlilerge, ene şunday yigitini üstürüp, nina bir gelmişim. Yazmışlar rahmetli. Ben barınanda girek, min okutuşu buluğum bile kuanıp yaşayım. Mine benim şekirtlerim, min şiirde yazganda, yollaşmagan bir Feride hanım. Nina sıralı bilseler, Bexetli yol deseler, Bexet eğer şekirtlerin kişi bulur deseler. Barınızda da şen kömülden bezirdir. Şimdi kadirli tamaşaçılarımız, avullarga bagışlanan jırlarının birsin şuşu sahneden yankıratabız. Feyme Rizvanova kiyi Kişu Şatım. Sahnede Sülmez Yürekler Bakal Ansamblı.
ансамблі қаршыларыңыз қадірін туғандар, мына біздің қадірлі, құрметлі ветерандар ансамблі. Hürmetli tuğanlar, indi gelip sahnege medeniyet halkın şakırırga vakit jitkendir. Medeniyet ehilleri, sanat güçleri, yazıcılar, jurnalistler, siz barınızda ömrünüz boyu Klara Hanım bilen birge indi. Eylegize de birge ko'tariliniz bunda. Rahim etiniz, biz sizni kutamiz. Medeniyet İdaresi Başlığı Orunbasarı Tahira Tahircan'ına veririz. Rahim etiniz. Hayırlı kеш, hürmetli naşı zalda oturuşu bарлық qonaqlarımız, bizning milletimiz. Naşı oturup bütün zallarını doldurıp, birinci tafkır rayon medeniyet yurdunda шын көңілден жылы өзіміздің шағирабызны қабыл еткен бұл тамашашыға мен бүгін мың рахметлі. Çünkü barımızda biləsiz, rayon мәдәният yurdu şəhərdən şehirdə avtobus deysən avtobus yok, trolleybus көптен yok, yürüge ille de kıyım, әмма ләкин қарап тұрамыз азалға қуанып, шыннан да біздің Кlara апамызны хөрмәт еткән кешеләр барысы да илемнеше шушы залга келіп отырғандар. Шуңа күрә Ходай Тәгалә
Клара апаның иҗатыны тагын бер өстәп, сезнең белән бергә моннан да иҗат итәргә язсын. Инде килеп, менә шушындый җылы эчтәлекле матур китапның менә шу район мәдәният йортында балкып, аны тәкъдим итү кичәсе үтә икән, нәрсә дип әйтергә кирәк? Мондый китаплар бик сирәк. Ни өчен? Чөнки шигырьләр күп языла, әмма ләкин шигырьләргә язылган көйләр, аларның ноталарын иҗат итү һәм ул ноталарны китапка бастырып чыгару гаять дәрәҗәдә авыр нәрсә. Хәтерегездә булса, шәһәрлыгына багышлап Әлмәт шигъри китабы чыккан иде. Инде килеп шәһәребезнең 1 елдан 50 еллыгын бәйрәм итәргә җыенабыз. Һәм шушы 50 еллык алдыннан гомере буе Әлмәткә багышлап иҗат иткән Клара апаның шигырьләре җыр булып, бүген безнең кулларга эләккән икән, монысы инде моның тагын бер меңнән мең куанычлы безнең өчен. Шуңа күрә нәрсә дип әйтергә кирәк? Безнең бу китап гомерле булсын. Анда кергән барлык җырлар менә шушындый матур сәхнәләребездә яңгырасын, шуның белән берлектән алар республикабыз сәхнәләренә дә барып җитсеннәр, Алла бирсә. Һәм Клара апага Ходай Тәгалә саулык, сәламәтлек бирсен Клара апа. Шушындый матур, җылы, халкыбызны куандыра торган шигырьләр туып торсын. Ул шигырьләр безнең композиторларыбызны ялкынландырып, иҗат юлына тартып торсын. Шуңа күрә Клара апа Әлмәт районы һәм шәһәр хакимияте исеменнән, Ришат Фазылтдинович исеменнән һәм аның барлык урынбасарлары исеменнән, мәдәният идарәсенә кергән барлык сәнгать, әдәбият әһелләре, музыка сөючеләребез исеменнән һәм шулай ук язучыларыбыз исеменнән гафу итәрсез, бүген инде Разин Иванович безнең белән юк, ул Казанда, Клара апа бу турыда белә, ул әйтеп китте. Шуңа күрә без Клара апага Ходай Тәгаләдән бары тик саулык, сәламәтлек телик, аның каләменең очлары сынмасын, иҗат юлы чишмә кебек челтерәп агып торсын. Һәм безнең арабызда кулга кул тотынып, безнең белән иҗат итсен, җырлап яшәсен. Клара апа, рәхмәт сезгә. Монда килгәннән соң, шушы кичәдә рухланып утыра торгач, 4 кенә ел экспромт белән шигырь язган идем. Шуны сезгә җиткерим әле. Ходай сине яратканда саташкандыр күрәсен, син яртылаш татар багай, яртылаш керәшен. Дусларым, менә шушы бар булган гомеремдә дөньяның төрле кыйткаларында, төрле концерт залларында, төрле кичәләр, концертлар, спектакльләр карарга туры килде. Ләкин әле бер генә кичәдә дә ниндидер тере күбәләкнең сәхнәдә очып йөргәнен күргәнем юк иде. Бу да инде Клара ханым сезнең гадәттән тыш булуыгызга бер ишарәдер дип уйлыйм. İlhamdan Құдай қосқанмасын, барыбер исән булганда син язмышы түзә торган җаниясе түгел. Құдай сиңа тагын да шундый талантыңны эшкә җигәргә мөмкинлекләр бирсен. Шундакта безнең бит фани дөньяның башы бар, ахыры бар. Күбәләк булып җаннарның шуңайдан кайтыры бар. Икенче чәйнең сүз ярыштыру булды бу хәзер. Рәхмәт сезгә, рәхмәт. Шишмәләрнең башы кайда дисәм, шишмә башы сезнең күңелдә. Саф сулардай җырлар ага икән, сез шишмәдән безнең күңелгә. Тау катламын ярып чыккан шишмә, гомерендә күпме агадыр. Сезнең күңелләрдән чыккан җырлар кайдан шундый сафлык аладыр. Шишмә башы тауда гына диеп, кайчак ялгыш әйтеп ташлыйбыз. Үлмәс җырлар язган шагыйрьләрдән башланадыр шишмә башыбыз. Шагыйрә кешенең иҗат бәйрәменә үзен шагыйрь дип әйтергә базган кешедән котлау сүзләрдә шигырь рәвешендә барырга тиештер инде. Менә Зәлидә үрнәгендә шигырь язакылары җырлап ала бер ара, җырлап торган шигырьләрен көйчеләр көйгә сала. Җырлар тотып Клара Казанга китеп бара, җырга күчкән шигырьләрен китап итеп чыгара. Җыры белән Клара абруйга, данга тара.
Жырлары сәхнәләр аша халыкка күчә бара. Яш чаклар узып бара. Жыр язып шәш агара. Жырларында яшь булып 100 ел яшәй кылар. Үзгәрер дөньялар, жыр калдырып китүчеләр пигамбәргә тиңалар. Бик зур рәхмәт, исән сау булыгыз. Иҗат эшләрегезгә рәхмәт. Кадерле тамашачыларыбыз, китапка кергән тагын бер җырны яңгыратабыз бүген. Фәйзи Хоснуллин көе «Гомер бергә аксын». Бу инде үзем чыгарам. Инде килеп сәхнәгә, менә бүгенге кичәнең тагын бер сюрпризы булсын әле бу. Шушы көйнең авторы Фәйзи Хоснуллинны чакырабыз, Лениногорский кунагы. Рәхим итегез, Фәйзи әфәнде. Фәйзи Хоснуллин, рәхим итегез. Алкышлар Лениногорский кунагы. Һәм инде әлбәттә ул күчтәнәш белән килгән. Сездән җыр, Фәйзи әфәнде, рәхим итегез. Без Клара ханым белән 20-нче гасырның ахыргы елларында Демей буй дигән бер җыр язган идек. Һәм менә Роберт Андреев 21-нче гасырның башларында Демей гөлләре дигән икенче сериясын язды. Мин инде хөрмәтле Клара ханымга шул Демей буйның 3-нче сериясында язырга тәкъдим итәм һәм теләп калам. Клара ханым бик татар халкының талантлы шагыйрәсе. Аның шигырьләрен һәрвакытта матбугатта, журналларда күп барабыз, тамашап барабыз. Һәм менә
үзенең җырларын бергә туплап һәм тамашачы алдында менә җырчы шагыйрә итеп безне танытуын без аны күптән көткән идек. Һәм менә шушы вакыйга бүген сезнең карамакта. Шушы вакыйга белән, шушы җыентыкның чыгуы белән, шундагы җырларның яңгыравы белән, матур-матур көйләр, үзебезнең туган якның, туган җирнең җырлары яңгыравы белән бик шатман, күңелле һәм һәрбер кешегә, һәрбер иҗатчыга, башкаручыларга Клара ханым сезгә бигрәк тә һәрберегезгә иҗат уңышлары исәнлек-саулык теләп, 20нче гасыр ахырының там бер җырын, бәлки син үзедер дигән җырны җырлап күрсәтергә исән бар. Син минем һәр сүзгә шикләнеп карама, күңел бар, сиженма санама. Мин эзлим кемдер, мин көтәм кемдер.
шулай зал тутырып килгәнегез өчен, безнең бәйрәмебездә чын мәгънәсендә катнашучылар булганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә һәм үзегез кабат алкышлар. Клара ханымга сезнең исемдән иҗат уңышлары, аның китабындагы һәрбер җыры озын гомерле булсын, һәрбер җыры җырлансын дип телик кадерле дуслар. Алкышлар. Һәм әлбәттә Клара ханымга Bütün şıkkan hem şakası җырлар, алар инде сезнең өченләр. Мин шагыйрь, һәм яратам сезне кешеләр.